Тапшыруның алдагы котлау сәламен хөрмәтле милләттәшебез Куряев Ринат Рифат улына юллыйбыз. Матур туган көн бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Әлфия, улы Джамил, кызы Эльмира, кияве Марат, кызы Венера, кияве Раил котлыйлар. Бүген иң гадел, иң таләпчән, шул ук вакытта үзенең якыннарын беркеттәй саклап яшәгән, ярата белгән кадерле ире, яраткан әтиебезнең туган көне. Аның сабыр холкы, алтын йөрәге һәм аеруча дөреслек сөя белгән җаны гомерен намуслы килеш үткәреп, хезмәттә дә югары үрләргә менгерде. Бүген дә ул тик тора белми, балаларына ярдәм итеп матур гомер кичерә. Кадерле тормыш иптәшем, хәтердәме нинди яшьләр идек, язмышлардан кеттек барысын. Бер көн килеп улыгайырбыз дип уйламадык әле анысын. Тормыш иттек, эштән эшкә чабып үстердек без күркәм балалар. Хәзер инде татлы балаларым рәхмәт укып дуга кылалар. Бар да булды безнең гомеребездә. Шатлыгы да булды, кайгысы, бәхете дә булды, куанычы, җитәрлек ул булды барысы. Бүген сиңа бары рәхмәт әйтәм. Миңа терәк булдың тормышта. Әле ярый Раббым сине язган, миңа парам итеп язмышка. Котлау сүзләрен дәвам итеп, берничә сүз без әтиебез турында әйтеп үтик. Әтиебез бик йомшак күңелле кеше. Без аны балалары бик яратабыз. Матур тәрбия биргәннәре өчен аларга рәхмәт әйтәбез. Әтиебез каршы ала матур туган көннәрен. Безнең бәхеткә дөньяга аваз салган мәлләрен. Котларга дип җыелыштык, ни бар бүген балалар. Синдәй матур шәхесләрне ни бар халык олылар. Кырыс та син була алдың, таләпчән кирәк чакта. Иркәләнеп барыбер үстек без бик көчле кочакта. Бүген сиңа рәхмәт әйтеп, телибез тыныч картлык. Бала туганнар янында шул була олы шатлык. Котлы булсын әти туган көне, кояш кебек балкый йөзләрең. Кайгы хәсрәт күрми шатлык белән үтсен синең гомер көзләрең. Гомер үтә диеп моңсуланма, өмет гөлкәйләрең сүнмәсен. Алтын төсендәге якты көннәр барыр юлларыңны бизәсен. Матур тормыш, сәламәтлек теләп, туган көнең белән котлыйбыз. Шатлык белән озын гомер үтеп, яшәвеңне генә телибез. Хөрмәтле Ринат Рифатович, матур туган көнегез котлы булсын. Якыннарыгызның алдагы музыкаль бүләге дә бары сезнең өчен яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әтиәне хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиәне каршы ала матур капка төбендә.
күрешергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күрешергә